Галескер Камал исемендәге Татар дәүләт академия театрында премьералар белән бер рәттән бер атлы юбилей кичәләре уздырыла. Шушы көннәрдә Татарстанның халык артисты Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе Тантана премиясе лауреаты Радик Бариевның иҗатын барладык. Тантаналы чарада безнең хәбәрчеләребез дә катнашты. Иҗатын хөрмәт итеп килүчеләр арасында яшьләр дә, өлкәннәр дә, гаилә белән килүчеләр дә бар. Рушания апаның кичәне күрү теләге шул кадәр көчле булган ки, Нурлат районыннан кадәр килгән. Әллә нинди эшкерсез, акыллы кеше. Уйнаганда да аның акыл белән уйный ул. Анары бик чибәр дә бит инде. Кеше артисты бит аның иң беренче урында чибәрлеге. Чибәр булмаган артист калмыйлар. Чибәрлеге. Яш вакыттан ук беләм мин аны. Ана бит бу фотоларында. Карасың нинди матур бит. Рушания апа әйтмешле, матур Радик төшкән фотосурәтләр белән фойе тулган диярлек. Анда аның гомер сукмаклары һәм 25 еллык иҗаты тупланган. Беренче роле мәктәптә песи булса, хәзер аның репертуарында Дон Жуан да, Хон рольләре дә бар. Радик абыйны мин күптәннән беләм. Иң беренче ул минем режиссерым булды. Безнең факультетыбызда без студ веснада студентлар язында беренче урын алган идек аның белән. Аннан соң без тирән төн хөрмәт итәбез. Кара шикмән, бигрәк тә Шады һәм Дон Жуан спектакльләре бик уңышлы рольләре дип уйлыйм. Бик ошый, бик әйбәт уйный, кешенең теге күңеленә үтеп керә торган итеп, шуңа күрә иҗат кичәсе булуга монда килеп алмасам да интернеттан билет алдым. Бик карыйсым килде. Яннары бу Килмешәк дигән спектакльне дә карамаганым. Иҗат кичәсе Зөлфия Халиуллина кебек күрми калганнар өчен аеруча тансык булган Килмешәк спектакле белән башланып китте. Бәрәңге капчыгы өстендә утырып, персонаж теле белән әйтсәк, җанымны очраткан егеткә кем 50 яшь бирсен? Радик Бариевның үз амплуасында әлеге җырдагыча бер генә икәнлеге рәсми затлар котлавында да билгеләп үтелде. Һәр вакыт мин әйтәсем, курыкмыйча сәхнәгә чык, татарча сөйләш, мин тырышам. Мәдәният министры Ирада Әюпова Татарстан президенты Рөстәм Миңнехановның, шулай ук дәүләт киңәшчесе Ментимер Шәймиевның рәхмәт хатларын тапшырды. Бөтендөнья татар конгрессының милли шура рәисе Васил Шәйхразиев исеменнән Данис Шакиров котлады. Синең йөрәгең мин татар дип тибә. Сәләтле, талантлы артист. Чыгыш ясаучылар Радик Бариевның киң кырлы иҗатына зур бәя биреп, яңа иҗади үрләр теләде. Татарстанның халык артистында бер көнне бирделәр безгә, шуңа күрә мин аны яратам, хөрмәт итеп дип әйтәм. Аның иҗаты белән менә ул театрга килеп уйный башлаганнан бирле мин бик таныш, яратып йөрим. Ул катнашкан, уйнаган спектакльләргә. Радик Бариевның тормыш юлында кискен борылыш ясарга тәэсир итүчеләр өчәү. Наил Ибраһимов пантомима аша сәхнәгә китерсә, Марсель Сәлимҗанов эксперименталь төркем җыеп сәхнәгә алып чыга. Фәрит Бикчәнтәев белән мәдәният дөньясындагы театр карабында бергәләп йөзәләр. Сәхнәдә аның бер сөйкемле сөяк ул җәлеп итә. Теләсәң юмор баранда, комик ул, комедия жанрында да бик оста ул. Аннан соң аның пластикасы бик көчле, әйбәт. Бию дисеңме? Кыскасы, мин горурланам. Әле алар безнең күз алдында үскән буын. Әле кайчан гына алар студент иде, хәтерлим. Инде менә 50 яшьлек безнең театрыбызның умыртка сөяге булган, Тукай исемендәге зур бүләккә лаек булган Радик әле ул киләчәктә менә дигән спектакльләр үзе дә куяр. Ул аның куйган спектакльләре бара, бик матур спектакльләре, үзе дә уйный. Режиссер буларак та шуңа күрә котлыйбыз, уңышлар телибез.
Кичә барышында әлбәттә бер төркемдә укыган курсташлары да котлады. Тамашачы күңеленә кереп калган Хөршидә-Мөршидә дуэты да искә төшерелде. Мөршидә Җиһан, Тахир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары.